Ярдәм итәргә кирәк аңа. Парламентка да ярдәм итәргә кирәк. Тәкъдимнәр әйтик. Мәсәлән, һава сулаганга салым салып була. Аннан соң язучыларга, рәссамнарга, иҗат кешеләренә дә салым салырга була. Иҗат иткәннәре өчен. Иҗат итәргә мөмкинлек бирә бит. Шулай булгач бит музыкант та, рәссам да, язучы да ниндидер күләмдә хәтта пенсиясеннән булса да инде акча булып бирергә тиеш булып чыга. Хөкүмәткә ярдәм кирәк бит. Гүр салымы булырга тиеш. Ничек була ул гүр салымы? Үлгән кеше түләргә тиеш. Менә ул бит файдаланып ята җирдән. Менә 3 аршын җиргә җирләнгән, акча калдырып китсен. Менә шул вакытта бик күп акча җыелып булыр. Һәм экономиканы да арттырып булыр иде. Хөкүмәт мескен, шундый көнгә калган. Нишлисең? Начальствоның кесәсенә акча күп кирәк. Зарплатабызны бирсәк кенә инде. Эшләгән акчабызны кире кайтарып бетерсәк кенә. Безнең әле салым түләргә мөмкинлекләр бик күп. Чөнки салымны каян тутарга дигәндә, гади халык артыннан гына бара кирәк. Гади халык кая бара, шунда салым тотып була. Гади халык менә, гади халык дип әйтәм инде, күпчелегебез безнең. 46 миллион пенсионер дип саныйк инде, ындыйска гел буйсына торган халык. Кая бара гади халык? Үзенең бакчасы да бара 4 сотый. Менә шушында адым сайын налог түләтә торган постлар куярга булаймы? Беренчедән син хәзер урманына кирдең. Урман һавасын суладыңмы? Безнеке тагын сиңа налог арттырабыз. Су куйдырга барасыңмы син? Бакчаң кырыйында все саклап торабыз сине, елгада су куйдыңмы? Кипкәнче синнән налог тотып калабыз. Гомумән әйткәндә әле һавасын сулаган өчен дә бүтән нәрсә өчен әле налог үстәргә була. Димәк, инде шушы ындыйсарга вакыт як налогларга, гади халыкка налогка салуга калгач, югарыда утыручыларның акчалары җитми дигән сүз. Җитми торгандыр, чөнки власть бик ылгайды. Яшерен батырын түгел. Без инде хәзер 90-нчы елда башлаган идек бу үзгәртеп куруны. Хәзер 30 ел утыралар. Алар инде аңлыша да утырганнар властьта күбесе. Алар ылгайды, ылгайгач кешенең расходы күбәя. Даруга кирәк, туган-тумачаларга, балаларны үстерә кирәк. Күрәсең акча җитми торган димәк. Я считаю, платный проход по Бауману сделать до Кремля. Вот это в какой-то степени поможет материально. Гомумән хөкүмәтебезгә гел рәхмәт кенә әйтеп яшим. Ник рәхмәт әйтмәскә, менә мин элек хәлең ничек дип сорасалар, әйтә торган идем. Картаям, Аллага шөкер әкрен генә дип торган идем. Хәзер миңа картаерга мөмкинлек бирмиләр. Чөнки мин 65 яшьтән генә пенсиягә чыгам. Ничек эшләп йөргән килеш карт кеше булыйм инде мин. Значит, мин яшь кеше, миңа картаерга ирек бирмиләр. Аннары мине кайгырталар, кибеттән авыр әйберләр күтәреп кайтмасын өчен кайгырталар. Ну, карт кешегә бит инде авыр әйбер күтәреп йөрү тоже килешми. Менә хәзер бөтен әйбернең бәясен киметәләр. Хәтта күкәйдә элек-электән тавык күкәе ул 1 дистә дип атала иде. 10 дәнә була торган иде анда. Хәзер аны 9 дәнәгә калдырганнар, бәя күтәргән сизмәсен өчен инде, әйме? Үзенчә хәйлә булган. Әмма халык бит инде ул карап торышка җүләр күренсә дә алай ук җүләр түгел. Аңлап алды моны хәзер. Аңлап алды да тавыш чыкты. Тавыш чыкты, әмма мин шуннан ачыш ясадым. Менә элек телевизордан әйтәләр иде. Инде малай безнең экономикабыз үсә башлады, Аллага шөкер, бик яхшы үсә. Без инде менә алга ыргылыш ясадык дип. Шул хәтле зур ыргылыш ясаганбыз, бер күкәебез чыгып калган хәтта. Шундый каты ыргылганбыз. Мин хәзер шана башладым, без бик чынлап та икътисади ыргылыш бар. Чит илгә нәрсәгә китәргә? Безнең илебез бит шәшәк ата. Карагыз телевизорны, ил шәшәк ата малай. Бөтенесе бездән көнләшәләр. Без бөтенесеннән дә яхшы корал ясыйбыз. Без көчле, куәтле. Безнең сәясәттә урыныбыз зур. Безнең белән бөтенесе дә сандашалар. Соң шулай булгач та мондый яхшы илдән нигә китәргә? Шуңа күрә салымны кертергә кирәк. Бу салым керсә, беренче чиратта министрлар үзләре китмәячәкләр. Әле чит илгә барып дәвалануга да салым кертергә кирәк. Тагын әле дәвалануга, укуга салым кертергә кирәк, балаларын укытуга салым кертергә кирәк. Шул очракта безнең хастаханәләребездә үзләре дәвалана башласалар, алар яхшырачаклар. Мәктәпләребез яхшырачаклар. Шул очракта гына, менә шул очракта алар да ярдәм итәчәкләр. Без бит чит илләргә чыгып, дәваланып берничә дә йөрмибез, гади халыкка ул кирәк түгел. Димәк, менә алар да ярдәм итсеннәр. Җәмәгать, бу илдә бик яшәүе бик күңелле.
Мин моннан беркем гая да китәргә җыенмыйм. Пенсиягә чыкканның икенче көнендә Аллаһы буйырса үлеп тә китә алсам, миннән хөкүмәтебезгә бик зур ярдәм булыр дип уйлыйм Аллаһы буйырса. Авылдагы теге тавыкларның салган йомыркасына пишет сугып, теге элек магазинга тапшыра торганнар бит. Номерлар белән. Аны инде кабат үзебез сатып алдык та без кабат номерларын җуып кабат сдавать итәдек. Менә шулай итеп хөкүмәтне алга җибәргән чаклар бар безнең. Бу гел кабатланып тора, бер качанда ялгышлар үрнәк була алмый, сабак була алмый бер качанда. Менә шундыйрак вазгыятьтә без. Белмим, кемнәр утыра торгандыр инде анда, әзрәк кенә башлары уйлый торган кешеләр булса, мондай моны башлы кешеләрне куярга кирәк инде, табырга кирәк. Менә ярдәм шул булырга мөмкин. Мин точно әйтә алмыйм. Сулау өчен генә алсалар инде тагын. Тагын нәрсә белсә дә уйлап чыгарырлар, алар башлар эшли. Безнең өстен. А как мы еще можем помочь правительству? Есть одна идея. Налог на уток и гусей. Они же возвращаются домой и до речки. Большой налог наложить на них.